Баягы авылында яшәүче Гөлдәмия һәм Тимирҗан Мортазиннарның гаилә коруларына 55 ел тулган. Тимирҗан абый башта терлекчелектә, аннан икенчелектә эшләгән. Язын чәчүдә, көзен АВМда хезмәт куйган. Кышын мәктәптә кочегар булып эшләгән. Гөлдәмия 18 яшьтән савымчы булып эшли башлый һәм гомере буе сайлаган һөнәренә. Ел эштәгенә булдык, эшләүнең дә нәтиҗәсе шул булгандыр. Беребез кайттык, беребез киттек чыгып эштән. Төнлә генә чыгыштык. Шул гына үтәсе юк. Эшләдек, механизатор булып эшләдем. Фермада да эшләдем. Вакыт булмады безнең өйдә. Кайда эшкә куштылар, шунда эшләдек диген. Монда күп сарадык, өйдә. Гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне уңаеннан Гөлдәмия һәм Тимирҗан Мортазиннарга мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырылды. Юбилярларны район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов тәбрикләде. Мортазиннар гаиләсен чын күңелдән шундый зур бәйрәмнәре белән тәбрик итәргә һәм инде шундый олы һәм зур медальгә һәм шундый зур исемгә лаек булганнары белән тәбрик итәсем килә. Гаиләләре чыннан да үрнәк итеп куярлык, 5 бала тәрбияләгәннәр. Баягы авыл җирлеге башлыгы Марат Фәхрле Гаянов та изге теләкләрен җиткерде. Юбилярларга дуслары, сыйныфташлары, күршеләре дә тәбрикләүләрен юллады. Гөлдәмия апа белән Тимирҗан абый 5 бала үстергәннәр, балалары һәркайсы тормышта үз урынын тапкан. Минем әткәй белән әнәкәй гомергә безнең өчен үрнәк кешеләр булдылар. Эшкә бик нык булдылар. Без көннән бирле, без бәләкәй чагында газ да юк инде, су да юк, утын да орманы әзерләдек. Безгә дә ләкин әле эштә ясалар да шөгендердә шәрикләр шөгендерләр яткә белән 5 баласы булгачын шөгендердә эшләйдек. Эшкә нык булдылар, таләпчән булдылар. Кудан кайткачында ни эшләсе билли инде, суык ташу. Утын яру, асы безнең эш булды. Әти безнең бик оста куллы, нык эшчән, тырыш кеше. Ул үзе дә нык эшләргә ярата, һәм кешене дә тик торгызырга яратмый. Шуңа күрә инде менә аның балалары да бик тырышлар, бик эшчәннәр. Инде әни безнең хатын-кызларның үрнәге дип әйтергә мин, ник дигәндә хатын-кызларның зирәклеге, акыллылыгы һәм бүтән яхшы сыйфатлары безнең әнигә тупланган. Безнең семьяны туплап, барлап торучы кеше дә безнең әни дип әйтергә. Берсендә абыем әйтә, миннән 3 яшькә олорак Рөстәм абый әйтә, "Әйдә ди, апаң әнием белән әтиңне сөендерергә әле кайтуына" ди. Нишибез сыңмайда миндә. Берәмәш пешерик икәүләшеп ди. Әйтәм дә, "Камырды кем баса? Син кыз кеше ди, камыр басырга тырыш ди." Шушылай итеп буем да өстәлгә җитми иде. Рөстәм китереп куйды. Урындыкка басып, мин камыр бастым. Рөстәм абый мичкә ягып, шушылай итеп бәрәңге пешереп диеп, шушылай итеп 6 таба сәйде безнең мичкә. Әни кайтуына берәмәш пешереп куйган иде. Түбән Каманың Илһам ансамбле кичәне матур җырлары белән бизәде. Мортазиннар гаиләсен тәбрикләп Түбән Кама Аксакаллар шурасы исеменнән рәхмәт хаты да тапшырылды. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.